Где Руфатика? Минем өчен сәләт биләр форумы ул яңа танышулар. Монда бүтән кешеләр бик дус, гел сиңа ярдәм итәләр, сине хөрмәт итәләр. Сәләт дөньясында күп дуслар табасың. Яңа танышулар, яңа эмоциялар. Шул 5 көндә дә без бер туганнар кебек дуслашып беттек, бер-беребезне менә белеп бетердек, яраттык. Хәзер менә ул дуслардан аерылып тору бик авырдыр инде. Бер вакытта моңсу да була. Күрше палаткалар булса да төнлә язышып ятабыз. Атбайдан. Яңа дуслар, иң якын дуслар, чөнки алар белән син бөтен салкын көннәрне дә, эссе көннәрне дә яшәп чыгасың. Бу форумда инде мин күбрәк дәресләргә бардым, яңа белемнәр алдым. Мин яңа дуслар таптым. Мәсәлән, без Ләйсән белән бик дуслаштык. Бигрәк якын кешеләрне таптык, дусларны. Бер кайчан да шундый дусларны күргәнем дә юк, сөйләшкәнем дә юк. Мин беренче тапкыр Айдаман, бу минем беренче балалар, һәм алар аеруча да йөрәккә кирип калачаклар. Айдаманнар бик шәп, без алар белән бик тыгыз элемтәдә торабыз. Алар үзенең аланына бик тырышалар, беренче урыннарын алсыннар дип. Алар безне үстерәләр. Айдаманнар безне яраталар, безнең белән сөйләшәләр, свечкада утырып үзебезнең хәлләрне, үзебезнең тормышта булган әйберләрне сөйлибез. Соңгы шәмчектә мин балалар белән кочаклашып елармын дип уйлыйм. Елап бетәбез инде шунда. Мин Еламабыз да бик сагынырбыз. Соңгы көн ул җылысы да килә. Киләсе килмәй, күбрәк торасы киләләр. Мин аларны бик тә сагыначакмын. Киләсе елга килербез, инде күрешербез дип өметләнеп калам мин. Икенче елга шушы форумда очрашкач, алар бер-берсен кочаклашып, елашып, ниһаять сине күрдем, сагынып беттем дип очрашсыннар. Һәм бу көннәрне мин сагынырмын, һәм киләсе елга да сәләткә кире кайтачакмын. Мин бу сменаны үземнең гомеремә гел истә тотырмын. Исемдә гел калыр. Минем өчен сәләт, ул минем бөтен тормышым. Чөнки мин анда эшләп кенә калмыйм, мин сәләт белән яшим. Сәләт нәрсә ул дигән сорауга, ул сәләт шөпшен мәхәббәт. Һәм ул җаваплы мәхәббәт. Сәләтем ишеп!